Фәрит Мөхәммәтшин қобат бір тауыштан Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы рәисе итеп сайланды. Форумда 3 ел ішінде шәнлеккә йомгак ясалды. Алар арасында йөзләгән милли бәйрәмнәр, этник диктантлар, мигрантларның проблемаларын хәл итү, республика шәһәрләрендә, районнарында ассамблея вәкиллекләрен ачу чаралары бар. Күпчелек коммерциялы булмаган оешмалар һәм диаспоралар элеккечә үк актив эшлиләр. Республика президенты Рустам Нургалиевич Миннихановның еллык юлламасында Дәүләт Советына керткен тәкъдимен уртага куеп, туган телләр һәм халыкара дуслыгын тагында ныгытырга дигән мәсьәләне төрле яктан карадык. Үзебезнең өлешне кертергә дип килештек. Күп кенә программага керттек. Кабинет министров хөкүмәт программасына алар финансларга тиеш булыр дип килештек. Һәм менә бүгенге ачып ибәргән бу елның нәтиҗәсе, эше, хезмәте хәзер инде районнарда, шәһәрләрдә, авылларда, дуслык йортларында менә төп нәтиҗәдә эшләнергә тиеш.